филиалынан һәм Стәрлетамакты тапышында данын яклайсак КВН командаһы, Филпром КВН командаһы алкыштан. Филпром КВН командаһы. Бер, икебез башка музыка эшләмәй. Ассаламу алейкум, дуслар. Һезнең алда Филпром КВН командаһы. Уңгы уендан безнең командалар күп үзгәрешләр булды. Мәсәлән, бездә хәзер бер түгел, ә ике егет. Яхау! Берегезсә бүгенге уенның темаһы кендегендә киткән ер. Стәрлетамак командаһы булһак та, безнең командалар төрле районнар бар. Мәсәлән, Һин Галим, кайда? Мин Стәрлетамак. Ха. Һин? Мин дә Стәрлетамак. Мин Айбуланын. Авылым дип, ялган мөсәһе. Һин Сулпан. Быпан? Быпан түгел, Сулпан. Сулпан, Быпан. Гитте. Яки без хәзер шаяртабыз, яки мин хәзер кайтам. Ярай, тыныслан. Инде ярай. Мин кайтам. Я нишәп курбан алдынан кары кылмак турабыз. Әйдәгез, миниатюрага төшәйек. Кызлар, егеттер. Быпан газын. Тыдыкай беренче тапкыр кала егетен табигаткә сакырган. Нисек матур, агастар, лектер, кыштар, хайдай, икән шунда утырыйк. Юк, унда бит талпандар. Тур. Күз алдыгызга килтерегез, Стәрлетамакта бөтә заводтарны япкандар. Ярдәм итегез, титрәк. Рахмат. Ирен кызганган катын. Кадерлем киләлем. Ул моторы бәйе. Мин Әйе. бүгін һинең эшеңә баргайным. Әйе. Авылда һинең өстәлеңдә әйтә. Әйе. Яланғас катын ятайым. Нисек аңлатырһың, ә? Бу кадәрем үт баталаган атым. Алдама, һин бит врач. Стәрлетамак бәләкәй генә кала булса да, монда зур йөрәкле кешеләр яшәй. Баймактан күсеп игәне әйеме? Филпром һеҙгә Газпром түгел. Хыялдарығыҙҙы ситтә тотоп тором. Безнең алдыгызда Филпром КВН командаһы булды. Рәхмәт. Зур рәхмәт Филпром КВН командаһына. Шулай итеп, кадерле дуслар,